Әйе, менә икенче бүлек. Исәннәрмесез тағы енді бірінші исәнләшмәдем, икенче бүлектә исәнләшәм. Исәннәрмесез? Мен шул теге сөйләп киткән идем. Мазақ, анекдот хакында. Бір ягыннан Киров, икенче ягыннан товарищ Андрей, ягъни Сверлов, Ленин. Элек алар чиркәүләр күп булган, аларны җимереп ташлаганнар. Ул вакытта менә шул революция кадәр аз булса да калган йортлар, чиркәүләр кайсылары, аларны мәдәният йорты итеп үзгәртеп ташлаганнар, тагы нәрсәне. Хрущев вакытында тик шул Хрущевка инде һәйкәл итеп төзгәннәр дисә дә була. Шунда йортлар, бик күп йортлар шунда. Хрущев тырышкан инде, халык анда эшчеләрдән гел куркканнар. Ул вакытында товарищ Андрей дигәндә килгәндә шул Екатеринбург шәһәренә, шунда эш алып барган патшага каршы. Чөнки ул эшче кешеләр, алар пролетариату нечего терять, кроме цепей дип атаганнар. Шуңа күрә шулай булган инде ул анда. Заводларга барып, шундый эшче халык белән сөйләшеп, революция шулай дилай дип, анда булган бит ул 1 май элек Пасха булган. Пасха шул вакытта. Шуңа күрә берәү дә шикләнмәгән, теге хөкүмәт кешеләр дә шикләнмәгән. Булар май дип шул табигатька чыгып, шунда теге ризыкларны алып килеп полиция тикшерсә, алар без Пасха менә шундый бәйрәм дип, шуннан 1 май киткән ул. 1 майда ул минемчә менә яңа елны керткәннәр. Теге аларның инде Раштау дигән шунарга кеше бик исе китмәсен дип, яңа елны киң күләмдә уздыра башлаганнар. Менә шушы 1 май бәйрәмен алар инде шул теге Пасхаларына халык бик йөрмәс дип, шул ул вакытта инде яңа хөкүмәт тырышкан, халык онтсын, шул дини гадәтләрен онтсын дип шулай тырышканнар. Шунда җыйналып эшчеләр алдыннан чыгыш ясаган инде ул. Менә ул элек бәлки андый нәтиҗәсе булмас иде, әмма ул сугыш баргач, ул вакытта беренче империалистик сугыш дип атыйлар. Әйе, Беренче дөнья сугышы барганда, анда инде тормыш авырая башлаган, шул эшчеләргә иң беренче иткән. Ул вакытта авылдагы крестьян дип атыйлар, аларны бик барып агитация тырышканнар ясарга, әмма аларны ул теге нидә генә бар, Шолоховта имеш берсе килеп, коммунист имеш, теге тимерче булып эшләп, кузнец урысча халыкны имеш акыл кертә башлаган дип, шулай дип инде ул кирәк булгандыр инде китапка инде. Күбесенчә шул ыштансыз йөргән шул эшчеләр, пролетариату сөйләдем, нечего терять, кроме цепей. Шуңа күрә аларның арасында төрле агитаторлар килеп, шул товарищ Андрей, ягъни Свердлов Яков килеп, шунда йөргән инде. Анда шәхесләр, революция кора торган шәхесләр бик күп булган. Шулар инде ни урамлары Роза Люксембург, тагы Вайнеры, тагы нәрсәләндә Сакко Иванцетти, Италиядагы рабочыларны нәрсә кылганнар алар, жазамы нәрсә дип әйткәннәр инде. Шулар күп шундый. Әле Карл Липкнет, Роза Люксембург, әлләнди исемләр, һаман Шейкмана дигән, анда бик авыр исемләр. Шул теге революцион шәһәр булганга күрә, шуңа күрә ул кем катнашкан, шуларның исемләрен биргәннәр инде. Шул хатта ул безнең Оренбург өлкәсендәге Цивилин Самуил Моисеевич та ул облсполком җитәкче булганмы, безнең күрше авылга килеп, Төстүбә районына килеп, шунда хәзерге Төстүбә ул вакытта нәрсә кергән, әйтеп тә тормыйм. Шунда поплар аны
ширкәүгә шақыртып алып, ипи туз белән каршы алып, әти мәрхүм сөйлидер, ул аны атасы сөйләгән анага, Исрафил бабай. Шунда кырып ташлаганнар аларны. Шуның исемен хатта анда бер урам бар, миндә хатыны башкорт, ире татар, алар шунда тора иде, мин аны кунакка йөридем. Рухлар шат булсын. Шуларның шул Свердловск шәһәрендә нинди генә исем кушмаганнар революционерлар исемләрен. Анда бер дә исем кушмаганнар, менә ни дип хәзер дә куймыйлар, нигәдер Агафуровлар, миллионерлар күпме көч куйганнар, халык өчен тырышканнар, гади халык өчен. Менә революциядә катнашкан кешеләрнең исемен кушканнар инде. Шуны әйтәсем килә. Никит Сергеевич үзенә хайкал куйган инде, шул йортларны төзеп, бик киң күләмдә төзгән. Анда эшчеләр, бик күп эшчеләрдән халык, хөкүмәт курка. Авылдагы, колхоздагы эшләгән кешеләрдән хөкүмәт куркмаган алай. Менә шәһәрдә курккан, шул бит Новочеркасскида торганнар бит, каршы күрдегезме? Шуңа күрә атканнар аларны. Шул Никит Сергеевичка яңадан мин инде кайтсам, анда ул берсе сөйли, ул менә крупнотоннажныймы, ул теге хәрби флот булган, шундагы бик күпне ди юкка чыгарды. Ул Америкадагы теге җитәкчеләр белән бергә сөйләшепме, шулай теге ул вакытта инде юкка чыгарга тырышкан коралларны ул вакытта нәрсә, разрядка дисәң була инде, ул беренче чагында кулланган сүзләр, разрядка напряженности. Ул аны беләсез инде, Кубага ракетлар апарып, анда бераз чак-чак Üçüncü Dünya Сугышы чак-чак ачылып китмәде. Акыл җитте, ул вакытында туктадылар. Кеннеди бер ягыннан Хрущев инде. Хрущев хакында нәрсә генә сөйләмәделәр, онда нинен башмагы белән сугып, он трибунасына нәрсә бәргәләп шулай иткән булды. Ул сөйлиләр дөрес булмады, тик бездә шул теге риваятлар, ягъни легендалар була бит инде. Шуңа күрә кызык бит, шуны сөйләгәннәр инде, менә шулай булды дип. Ул инде вакытында барганда Америкага, сездә күпме ракетлар, бездә шуны хатлы дип мактанган булмаган. Ул булгандыр берничә дистә, ул бездә йөзләрчә дип. Ул вакытта ди Америка Кушма Штат җитәкчеләре шунда вакытта дип, әллә беренче вакытындамы, әллә шул Хрущев вакытындамы? Аптырап, кубиканаларны дип ышанып анарга тиз генә теге халыкка чыккан акчаларын инде яңа урысча русло реки дип елганын була бит. Шуның агызып җибәргәннәр, акчаны халыкка нитмәгәннәр, күбесенчә тырышканнар хәрби максатларга имеш, шунда ирешергә дип акчаны. Шуннан соң киткән шул теге гонка вооружений дип атап киткәннәр. Ул вакытта барыбер инде ничектер эзләгәннәр халыкны тукландырырга. Ул барган Америка, анда теге кукурузны күргәндә нинди эре орлыклары нәрсә дип кайткач, бөтен җирдә кукурузы утыртыргыз дип мөрәҗәгать иткән, үндәгән. Анда инде безнең обком әле вакытында Горбачев чорында халык аракка башын, эчемлеккә башын салмасын дип, хәмер эчемлеккә үндәгән Горбачев. Тегендә обкомлар инде беренче сарка типләре тырышканнар инде бигрәк. Хатта шул виноградны да юкка чыгарып, әллә нәрсәләр, йөзем инде. Күп нәрсәне юкка чыгарып, хатта халыкка сок ишергә дә мөмкинлек булмаган. Менә бу шул, бездә дә шулай тырышканнар инде. Артык кукуруза төрле якларда, хатта тундра тырышканнар, каядыр менә морозостойчивый шундый дип. Ул Хрущев инде үзенә калса тырышкан, Целина дип анда вакытында тырышкан Никита Сергеевич инде. Әмма ул вакытта акчаны түккән Иван Бровкин на Целине карагыз. Бер вакытта менә анда күрсәттеләр, тик Оренбургская область, Нидидер район, бер авылны күрсәттеләр, имеш шунда совхозмы, колхозмы төзгәннәр, имеш Целинны. Казакстанда минемчә алай булмагандыр бит артык. Чөнки анда тимер юлы бик булмаган җирдә ничек аны. Шуңа күрә алар нидә
орыс айтып, взяли под козырек. Шуңа күрә андағы жетекчеләр Никит Сергеевич аларга үндәгәч тотынганлар. Зернохранилище төзмәгәннәр алар. Шул будайны җыгач уңышны алар кояш астында, яңгыр астында ширеп шулай парланып, ул бик тиз нитә бузыла башлый, шири башлый, шул ук үрә башлый, нәрсә шулай будай әрәм булган, күпме анда тапкан будайлары бәр шул ни. Ул вакытта журналистларга ирек бирмәгәннәр инде шуны язырга. Ул язса да инде беләсез бит. Өлкә комитетның беренче саркатибына башына бирәләр. Область полком мәсәлән җитәкчесенә, рәисенә башына бирәләр инде. Образно говоря, урысча. Шуңа күрә анда яшереп торганнар күпме әрәм булган, а газетләрдә ура, ура дип әле бит инде Брежнев чорында пахта, урысча хлопок, аны 5 миллион тонн бирдек дип Шараф Рашидович Кремльдә әйткән, анарга тагы өстәгәннәр, әйдә таләп иткәннәр 7 миллион давай дип. Чөнки анда теге порохка кирәк, нәрсә кирәк дип, күп нәрсәгә пахта кирәк дип, шулай дип аны таләп иткәннәр. Шунда инде планны ул теге таләп иткән обком секретарь саркатипләреннән алар шыдый алмыйча нишләргә белмичә приписка дип шуннан киткән. Ул Хрущев вакытында да шундый, минемчә, целина, приписка фәлән. Кайда китте будай? Менә авылга халыкларны ашаттык, халыкны дип. Аш халык аны күрмәгән дә. Чөнки ул вакытта шул без һәммәсен җитештерәбез дип Хрущев әйткән, 1980 елны халык коммунизмда яшәшәк дип, яши дип вәгъдә биргән. Шуңа күрә коммунизмда сөйләдем инде, кеше урыс телендә коммунизмда халыкта мал булмаска тиеш, һәммәсе урыс әйтсә обобществленный ди, җәмәгатьнең малы ничек инде халыкны шәхси булмаска тиеш, җәмәгатьнең колхозларны кыбылырга тиеш шулай дигән. Колхозныкын бик карамыйлар, ана подняты целинаны укыгыз, анда кулаклар сыйыр артыннан ничек йөргәннәр, үзен туганы кебек караганнар. Колхозга килгәч ул берәүгә дә кирәкми, чужой не жалко дип әйтәләр бит. Шуңа күрә алай булмаган. Шул менә күпме анда авылда малны бетергәннәр, бер генә баш бал, ире мал рөхсәт биргәннәр калдырырга. Хатта ул теге кем алма агач үстерә, анарга да салым зур салганнар, сыйыр тота, фәлән май тапшыр дип. Кеше этләнә дә, нигә кирәк миңа ди, ул әле кем балалары күп булгач ул вакытта бераз этләнгән булалар, ашлы туклы яшиләр. Әле шул вакытта мин әйтәсем килә, кемдер менә интернеттан карый, кайдан нитә, мин әйтәсем килә, ул безнең гаилә, безнең тарихи җәмәгать, чөнки аны бабай әбине алмасак та була, алар бабай әле Александр 3-нче вакытында туган, Николай 2-нче вакытында яшәгән, Керенский вакытында яшәгән, Ленин вакытында яшәгән, Сталин вакытында яшәгән, Хрущев вакытында яшәгән, Брежнев чорында да хатта яшәп калды. Әйтәсе килә, күрдегезме менә? Шуннан соң инде абыйларыбыз, өлкән абыйларыбыз һәм апабыз ул безгә яшьләр буенча ата-анага килешеп тордылар менә шул яшьләре. Алар шул безнең гаиләнең тарихын алсаң, миңа кемдер әйтә алмас, от себя тину несет дип. Я журналист буларак дип. Юк, мин шул гаиләдә тордым, миңа гел кулакка әти, әни бигрәк тә менә әти әйтәдер. Абыйларыгыз күрмәгән рәхәтне күреп торасыз. Абыйларыгыз күрмәгән киемне киеп йөрисез. Аларны киемләре булмады, үз киемләре булмады, аякларына кием булмады. Алар 8-нче, 9-нче, 10-нче сыйныфларны күрше авылда тамамладылар. Шунда түләүле булган. Ул вакытта түләп торганнар аларга укыган өчен. Әле техникумларны алсак, институтларны алар бигрәк тә түләп торганнар атанасы. Кайдан ул булырга тиеш? Түрәләрне балласы, алар теге хезмәт хакын алып торган түрәләр, шәһәрдә җитәкчеләр.
Алар инде балаларын укыткан. Авылдагы кеше каян ул? Бер сыер тота, süt өчен генә ашап та булмый. Әле ул Хрущев киткән, соңыннан калган миңа сөйләделәр монда. Картта түгел алар, татарлар миңа. Ни дип, бер сыер рөхсәт булды гаиләдә тотырга Татарстан авылларында ди. 3 сарык ди. Бәти 2 ай тулса ди, ул ди сарык дип санала. 2 аймы, 3 аймы шунысаны без ди суырга мәҗбүри буладырык ди. Кемдер әйтә, без бәтине мунчага яшерә идек. Безгә урыс әйтә вушилили. Кулакка агзалары кальк ясасам. Менә безнең халык, бу безнең халык хөкүмәте дип. Җәмәгать патша Николай II вакытта идарә иткәндә антинародный режим дип атадылар. Әмма ул вакытта Николай II бер тыймаган указлары белән бер сыердан күбрәк авылда, гаиләдә 3 сарыктан күбрәк тотмагыз дип. Булмаган андый. Хрущев чорында, Брежнев чорында булган андый шундый кануннар шикелле чыгарганнар хатта. Мин аптырап калдым. Бездә Оренбур өлкәсендә андый хәл булмады. Мин уйлап торам, Башкортстанда да андый булмагандыр, бүтән җумһуриятләрдә дә булмагандыр. Татарстанда җир җитмәгән күрә, гел шул теге поезд бар моннан йөреп тора Мәскәүгә. Каймак, май, колбаса кирәк, шуңа күрә гел шунда җибәреп тордылар. Авылдагы кешеләр мискин яшәгән, чөнки мин нәрсәдән аңладым, алар Целинага безгә килгән иде. Бездә урыс әйтә нишатка, нивалка, әллә ни яхшы да яшәмәдек, бездә күп кеше землянкада яшәде. Аның нәрсә инде тол хатыннар, хәләл җифтләр, ирләре сугышта калган. Алар бер үзе кичкенә пенсия алып тордылар. Шул сарай кебек шундый кичкенә саман йортларында тордылар алар. Аларын ашарына юнле булмады, сыер тутырга да көче булмады, анда пишән кирәк, аны пишәнне шабырга кирәк. Күп булса, соңыннан Брежнев чорында салам гына китереп бирәләр. Мин менә мәктәп тамамлагач, училищега кирү алдыннан шунда нәрсә әйтәләр инде, грузчик дип шул эшләдем. Шул саламны совхоз исенә менән яздырып бирәләр, 20 центнер. Анда кемдер барып инде теге трактористка бер шиша куйса, ул инде анда 40-на катта тияп куялар, 40 центнерны. Шулны менә хәлдә яшәде халкыбыз, җәмәгать. Алар безнең авылда шул андый мактану булмаса да, ул бераз булгандыр, бәлки Хрущев соңрак торгач, Брежнев чорында бигрәк тә иркен яшәгән. Алар шул теге 61 елны колхоз оешты бездә, алар совхоз, гафу итегез. Аңа кадәр 30 елдан башлап бәлки колхоз булган, шул теге Илехабда һәм Көньякта 8 марта дип атаган. Анда Столыпин реформа буенча килгәннәр, шул Полтавадан, шул яклардан килгән украин халык, алар шунда килеп урнашкан, алар ничә дистәләр елында телләрен саклап барадыр, алар авылда казаклар белән аралашып, казак халкы белән аралашып тордылар. Аларны 8 марта дип атаган колхозын безнең Илехабда дип, чөнки анда иләк бар, 500 километрлык ул нигә Уралга агып тора, анарга кушылып тора Хабда. Безнең Казакстанда 500 шақырым, бездә генә Россия күләмендә без генә безнең авыл янында гына үтеп китә, һәм шунда Хабда чиста астында шишмәләр бәрә, шундый бик яхшы курортлы җир инде шунда, хатта шул кушыла шул илеккә. Шунда урнашкан авыл, элек 1880 елында урнашкан авылыбыз, шунда колхоз оешкан Илехабда дип. Менә шул 61 елны тик алар килүгә, аларны теге мин элек баш ватып биргәнем, ник алар килгәннәр? Алар шул теге Целинага дип килгәннәр, аларны шул Целины дип атаган, безнең әтидә дә медаль бары за освоение целинных залежных земель дип. Анда авылда бер татар кыз әйтәдер миңа, күршедә татар ягында мама Целиница дип шулай Целина булган икән. Шуна катнашкан күрә, анда инде Хрущев бит акча биргән Мәскәүдән, шул Татарстанның нефтінің акчасын инде биргән. Менә ул, күрдегезме? Насип булса, алар Татарстанда яшәп, юнле акча күрмәгәннәр колхозда эшләп. Аларга әйткәннәр, менә Оренбур өлкәсенә барыгыз Целинага дип.
алар шунда барган, и шунда Татарстаннан нефть акчасын тиги бир ягынан суырып турган Мәскәү. Мәскәү дип әйтәм, хөкүмәт инде, Мәскәү дисә кемдер яратмас инде. Хөкүмәт, Хрущев хөкүмәте суырып турган. Африка режимларына өләшкән, әмма біраз инде Целинага киткән, шул Целина акчасына киткән инде. Менә үзебезнең кайчандыр мәхрүм иткән шул акча, шул акчадан мәхрүм иткән хөкүмәт аларны. Шул акча насыйп булган инде. Шул акча Целинага хөкүмәт бирә башлаган. Целинаны нәрсә инде татарча әйтергә, освоение Целины урысча. Шуңа күрә алар без авылга килеп, анда йортлар башта булмады. 70-нче елны башланды, ул анда йортлар төзи башладылар. Алар 61-нче елны килде. Шул аз дигәндә бер 10 ел алар шул татарлар, керәшеннәр Кукмара районыннан, Тахайса районыннан килеп, алар шунда землянкаларда кемдер тора, буларны менә урысча әйтә потеснитесь, шулай кебек тесноте да не в обиде, шуңа күрә безнең алар тырыштылар күбрәк татар ягына, чөнки керәшен алар урысчада акцент белән сөйләшкән. Шуңа күрә алар татар авылын татар шитендә кайсы кешеләргә кереп, кайсыларга аерым землянкалар алып, шулай урнашып тора башладылар. Алар хакында мин сөйләдем инде. Тагы бәлки бара-бара тагы сөйләрмен, Алла бирсә. Тагы сөйләрмен шулар хакында бер аерым. Шуны әйтәс килә. Шунда эшләп киттеләр. Шул Хрущев вакытында алар шул килделәр. Авылга хөкүмәт биргән акчага бераз йортлар төзделәр. Ничәнче елда хатта алар кеше төсле яши башладылар. Яләшеп шунда гаиләләр төзделәр, Татарстанга барып, егетләр аларны кызлар алып кайттылар. Шуннан соң бераз күбәйеп киттеләр алар. Алар инде ни безнең бер ягына карасаң, Хрущевның реформасына караганда рәхмәт дисә була, Целина реформасын. Ягъни ул вакытта Татарстаннан шул реформа, Целина реформа буенча, компания буенча Татарстаннан татарлар килделәр. Безнең азрак шунда яшәгән татарларның ничектер хисләндерделәр инде, бераз ярдәм булды алардан. Чөнки без элек татар революция кадәр бик күп яшәгән, анда хәзердә православ зираты берәү генә, безнең мусулманлык икәү, чөнки революция кадәр берсе булган, анда ташлар байлар җирәгәннәр, шунасын соңдан инде СССР чорында тагы икенчене ачып җибәргәннәр. Шунда бер читендә көньяк ягында татарлар бик күп. Алар әйтәсем килә, менә чагыштырып карагыз, аларга 1903 елнымы ширкәү төзгәннәр. Покров бәйрәменә булгач, багышлагач, кыңгырау күтәреп яңгыраган, аны әти мәрхүм сөйлидер. Шуңа күрә Покровка дип авылна таганнар, элек Жирин-Кулинский базар дип ул ачып җибәргәннәр 1880 елны. Аннан алдыннан ул теге Казак ханы Токай хан түгел инде, байы Токай Үстүлүк дигән килеп җәй көнне шунда урнашып торган. Елганың икенче ягында. Шул инде анда алар шул ширкәү төзгәннәр, агач. Күрдегезме, менә игътибарыз, агачтан ширкәү төзгәннәр. Бәлки ашыгыч рәвештә, я икенче яктан карасаң, бәлки православ халык алай күп булмагандыр, чөнки алар килеп кенә киткәннәрдер. Безгә инде бер вакыттан ниткәннәр инде, Тула губерниясеннән, Полтава губерниясеннән урыслар килгән, алар Полтава ягыннан Украин халык килгән, урыслашып беткән. Теге Целина 7-нче елны килгән Столыпин реформ буенча бездән 30 чакрым шул көньякка авылларда алар инде Украиннан килгән, үз телен саклаган бераз, безнеке аралашып урыслар белән мордва килеп урыслашып беткән. Мин балачактан игътибар итмидерим, анда бездә Малько дигән, Бондаренко дигән күп фамилиялар я. Күп фамилиялар я. О дип атала шул теге нәрсә дип
Касьяненко деген бик һәм бүтән шул фамилиялары. Бу якта инде татарлар, казаклар инде сәүдә белән бик артык шөгыльләнмәгән. Ул вакытта теге безнең ниләр Хусайновлар бер туганнар бик көчле байлар булган. Ул да бәлки безнең авылга килеп чыкканнардыр инде, мин уйлап торам, чөнки ул мәчеткә бик акча күп итеп биргәннәр. Шунда таш мәчетне 100 кеше өчен таш мәчетне төзеп ташлаганнар. Шуңа күрә минем фикрим буенча ул танылган бер туганнар Хусайновлар бәлки безнең авылда шул минимум дигәндә, юк дигәндә бер тапкыр килеп киткәннәр инде шул мәчетне ачканда, бәлки әллә ул 7нче елны, әллә ничәнче елны таш мәчет ачып җибәргәннәр. Шунда бик күп татар яшәгән. Шуннан соң инде менә бара-бара теге ачлык вакытында әти мәрхүм сөйләгән, бабай сөйләгән, ул ачлыктан кырылган халкыбыз яман ди. Ул сөйләгән иде безнең әти 21 елда электр алган, хәерче кергән иде, ашарга сорап ди. Безне бирә торган бер нәрсә юк, ул пиштән ди бер миштән сикереп төшергән, атты инде. Песибез мәше имеш ди. Бездә песи ди, мәше. Оны күрде дә сорап алды ди. Зинхар бирегез, шуны бирдек, шуны үзе пешереп ашаган, тотып алгандай, шулай әйткәндер бәлки дигән. Күрдегезме ничек, нинди хәл булган шундый. Кырылган шунда халык, бик күп кырылган ачлыктан. Шуңа татар азайып киткән. Шул әле әйтәсем килә, Целина программа буенча Хрущев Татарстаннан татарларны күчерде. Алар үз теләге белән килгәннәрме белмим, әмма телгә таяныч булды безнең. Дингә бу таяныч булмады инде, безгә дингә, татарга, казак кардәшләребездән таяныч булды. Алар сөйләгән идем, иркенләп җыелалар, ифтар да шул авыз ачу уздыралар, ураза вакытны һәм алар инде шул теге гаит намазында укыталар. Мәчет турды, таш мәчет, анда инде сөйләдем мин. Бер видеода кичәм 3нче көнме абыем рабкоп җитәкчесе булды, рәисе. Шунда мин кергәндә караган идем. Ул аракы ящиклары торалар. Шул вакытта кыюлырак булса, халкыбыз Мәскәүгә барса, анда комитет по делам религии при совет министров СССР, шунда бәлки таләп итсәләр, аларга рөхсәт биреләр, мәчет эшләп торыр. Ну, ул вакытта райком беренче секретарына башына бәреләр, Оренбурдан. Ник сездә шулай дип. Ул район үзәгендә дә хатта шулай булган, Хрущев чорында да ширкәү бер кашында ябылмаган, мәчетне ябырга тырышканнар. Алар теге яңгыр сорау дип бәйрәм ясаганнар инде, барып шунда сарык суеп кайтканда ызгыш чыккан, берсе провокатор булгандыр. Ызгыш чыкканда шуны араларында ызгыш бушгач, шуны белән кулланып, анда хөкүмәт тотканда, япканда Дасафка биргән бинаны, мин аны төстүбә мәчетләре дип, мечети Солецкий дип карасагыз, шунда күрәсез. Хатта ул бинаны мин айырым төшердем, анда башында эт өрә, шулай нәрсә табырсыз анда. Шуны әйтәс килә. Шундый хәл булды җәмәгать. Шундый мизгилләр булды авылда, гаит нитәләре дингә таяныч булды. Таяныч казак халкы без белән күршедә яшәп, алар без белән татарча сөйләшергә тырышадыр, татар казакча хөрмәт итеп сөйләшәдер. Һәм мин вакытында бер кыска гына сөйләгән идем. Казак телендә мондый сүзләр кулланалар, татар телендә мондый сүзләр кулланалар. Монда килдем, сиздем. Әмма мин сүзлеккә керсәм, анда андый сүз юк. Казакта да юк. Күрдегезме? Мәсәлән, ул инде шул кайсы сүзләр казак халкында, татарда әйе дип әйтәләр. Сөйләдем инде мин аны. Казак әйтә ия ди. Безнең авылда ия дип әйтәләр. Без шулай үстек, шулай татарча дөрес дип сөйләгән идек. Казакта менә бездә урлый дип әйтәләр, татарда алар урлы. Шуңа күрә татар бездә урлый дип сөйләп китте. Мин Башкортстанга Яшьләр газетында, Җөмһүрият газетында практикада булган чакта мин аны бер районга барып кирип сөйләгән идем. Менә кешеләр миңа нәрсә инде өндәделәр, кешеләр миңа ярдәм ит дип мөрәҗәгать иткәннәр. Авылдагы шундый нәрсә, авылда
автобуста кірмей шулай һәм анда бір қызны ұрлаганнар деп нәрсәне сөйләгән едім. Сіз мұндағы кіші түгел, қоян деп сұрасам, неге қоян білдіңіз? Бізде ұрлау деп әйтелер, сіз ұрлау деп айттыңыз. Шуңа күрә әйтәсем килә, шундый тілебіз айырылып тұрды һәм әйтәсем килә тағы да күп анда сүзләр болды, айырылып тұрадыр. Әлі сөйләдім мен, қабатлап айтам, күрші ауыл анда татар ауылы десе була 60% казачий, станица 40% урыс, 60% татар, шулар анардан ерак түгел 20 шақырымда 1800 жыллар башларында урнашқан татар ауылы. Алар катнашканда тиги бір-бірсен аптырап карап тыңлап тұралар екен. Тигилер же деп әйтелер. Айырым килеп урнашкан татар же деп, жыл деп әйтелер. Ул менә яңа елда да мен игътибар иттем. Яңа ел деп язалар, алар жыл деп әйтелер. Чөнки казакта жыл деп әйтелер. Жыл, шуңа күрә алар біраз казак ничектер менә алар казак авылларында ягында торган янәшәдә, алар белән бәлки катнашканга күрә тілі үзгәрә башлагандыр. Менә шул телебезгә килде таяныш көрәшлеләр, алар вакытында шул Хрущев реформа буенча килделәр дә безгә, урнаштылар да, авылда тордылар, эшләделәр, күбесе шунда калды. Менә вакытында нефть акчасын Татарстанның теге ЦК КПСС инде җитәкчесе, үзәк комитетның җитәкчеләре бу Татарстанга, татар гына түгел инде андай яртылай урыс инде, әйтеп булмый. Ну шунда да татар да яши бит. Авылда күбесе татар анда авылларда. Аларга тимәс, менә Целинага җибәрбез дигән Никита Сергеевич. Авыл мәрбер насыйп булгач, менә авылга барып, алар теге Целинага килеп урнашкач безнең авылга. Анда йортлар төзелде бераз бара-бара. Алар шул 70-нче елларда бик яхшы төзелә башлаган, шунда килеп урнашып тора башладылар. Җәмәгать шуның белән икенче бүлекне тамамлыйсым килә. Узын булмасын дип, чөнки бу бигрәк тә ярты сагать булды. Так, игътибар өчен рәхмәт, исән сау торыгыз. Хәзер карыйм әле. Мөмкинлек булса 3нче бүлекне оештырып җибәрермен.